Хәерле көн, Татарстан, хәерле яз иртәсе белән сезне, кадерле тамашачылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне тели. Бүген 15 март, чәршәмбе көн. Һәр елның 15 мартында халыкара кулланучылар көнен үткәрәләр. Кулланучыларның хокуклары мәгълүмат, куркынычсызлык, сайлап алу мөмкинлекләре белән билгеләнгән. Безнең илдә кулланучыларның мәнфәгатьләрен 1990 елда оешкан Россия кулланучылар берләшмәсе яклый. Бүген язучы, мәгърифәтче, мөгаллим Закир Хадиның тууына 160 ел. Закир Хади мәгърифәтчел характердагы повесть һәм хикәяләр авторы. Белешмә өчен заманында Закир Хади бәхетле кыз, официант, мәгъсум һәм иң күләмле әсәрен Җиһанша хәзрәт повестен яза. Аның әсәрләренең төп проблематикасы укытудагы иске, ягъни кадими тәртипләрне тәнкыйтьләү. Ә бүгенге яшьләрне нинди темалар уйландыра? Моны без бик тиздән Сәләткә нур булган йолдызлар әдәби бәйгесе тәмамланганнан соң белербез. Ә әлегә бәйгенең гаризалар бирү этабы бара. Бу турыда бүгенге кунакларыбыз сәләтлеләр сөйләп үтәрләр. Исәнмесез, яшьләр? Рифат Лейсән, бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Укучылар өчен әдәби бәйгеләр шактый. Әмма әйтергә кирәк, Сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесе алар арасында нәкъ менә йолдыз кебек, чөнки киләчәктә үзен журналист, филолог, тел белгече итеп күрергә теләгән һәрбер укучы нәкъ менә әлеге бәйгедә катнашып карый. Аңлатып үтсәгезчә, Сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесенең асылы нәрсәдән гыйбарәт икән? Әйе, Сәләткә нур булган йолдызлар ул сәләт проектларының берсе. Быелны ул 12-нче тапкыр үткәрелә. Бәйге Казанда үтә, 5 номинациядә, ул публицистика, әдәби әсәрләр, балалар әдәбияты, проза һәм шәшмә әсәр. Номинацияларында. Һәрбер кеше теләгән кеше катнаша ала. Ничәсенә кадәр биреп бетерергә кирәк эшләрне? Гаризалар 5 апрельгә кадәр бирелә. Һәм катнашучылар яше 11 яшьтән алып 25 яшькә кадәр мәктәп укучылары һәм студентлар. Кая җибәрергә кирәк эшләрне? Безнең үзебезнең сайт бар, salat.biz дип атала ул сайт. Шул 5 апрельгә кадәр барлык эшләрне шул сайтка кереп, анда аерым тема бар. Сәләткә нур булган йолдызларга багышланган. Шута басып, гаризаларны биреп була. Һәм инде миңа калса темаларда шулай ук чикләүләр юктыр. Кем нәрсә турында тели, шуның турында яза ала. Әйе, барысы да дөрес. Һәм булган әсәрләрне дә җибәрә ала. Мәсәлән, ул инде кайчандар язып караган икән, инде булса шигырьме, әсәрме, ул аны рәхәтләнеп, Сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесенә җибәрә ала. Әйе. Гомумән Сәләткә килгәндә, ул бит инде хәзер безнең җәйге алан гына түгел, җәйге аланнар гына түгел дип әйтик без аны. Ул ел әйләнәсе эшли торган шундый бер иҗади организм дип әйтик. Тиздән безнең язгы каникуллар нәрсә белән сөендерәсез укучыларны? Быелны язгы каникулларда безнең берничә смена үтә. Шуларның берсе ул Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә, Чувашия Республикасы Батыр районы Кызылчишмә авылында урнашкан үзәк. Үтәчәк фәнсар мәктәбе дигән смена. Бу сменаның үзенчәлеге ул беренчедән ул быелны беренче тапкыр уза. Бу яшьләр үзәге әле күптән түгел генә төзелде һәм Сәләт өчен бу беренче проект шушы бинада. Балалар яшенә килгәндә 5-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр кабул итәбез. Юнәлешкә килгәндә фәнни юнәлеш балалар 25 марттан 31 мартка кадәр булачак сменада. Һәм шушы көннәрдә алар фән юнәлешенә кереп, дәресләр һәм остаханәләр вакытында биология, химия, физика, математика, рус теле һәм күп төрле тагын предметлар өйрәнәчәкләр. Инде аңлау буенча урыннар әлегә бар. Кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Мөрәҗәгать була шулай ук salat.biz сайтында безнең шулай ук аерым тема бар аның өчен һәм Сәләт йортына килеп, мин менә шундый сменага барасым килә дип, без каршы алабыз бер ишекләрдән үк. Аңлашылды, тулы мәгълүматны инде Сәләт йортыннан алып булачак. Бик зур рәхмәт, яшьләр. Инде тамашачыларыбыз аңлагандыр. Сәләткә нур булган йолдызлар әдәби бәйгесенә дә катнашыгыз һәм инде менә сез әйтеп үткән
иткән шушы фәннәр өйрәнү проектында да катнашып була. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, алга таба бездә кунакта Yummy Music лейблы иҗатчылары булыр. Тиздән аларның туган көн концерты. Алдагы минутларда без бик матур бер җыр тыңлап үтәрбез. Ay bılbılım, aqidelerinin qamışı. Ay bılbılım, aqidelerinin qamışı. Dağ aldında şüt kile, sandoğaçlar tavışı. Dağ aldında şüt kile, sandoğaçlar tavışı. Vay bılbılım, bu sayri dallarda. Ay bılbılım, vay bılbılım, bu sayri dallarda. Sinem hakkında serilerimle, silim sandıgaçlarga. Sinem hakkında serilerimle, silim sandıgaçlarga.
җиткеш, менә шулай иртән шәп кәеф бүләк итте безгә Раяз Фасыхов һәм Yummy Music Band егетләре. Кадерле тамашачылар, бүген бездә кунакта Yummy Music лейблы җитәкчесе Ильяс Гафаров һәм Yummy Music Band җитәкчесе Илнар Фатыхов. Исәнмесез, егетләр? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Әйе, менә инде Yummy Music дигәндә чыннан да әлеге исем яшьләр колагында, яшьләр телендә, яшьләр генә булмасын инде хәзер. Өлкән буында аны яратып кабул итте дип әйтергә кирәк. Сөйләшүбезне үткәннәрдән башлар идем мин. Yummy Music ничек туды? Аның шишмә башында кемнәр тора? 11 ел элек без үзебезнең беренче студиябызны ачып тәкъдим иттек. Бу студияны без егетләр белән, дуслар белән бергә төзедек дип әйтергә була, чөнки анда иң башында ул бер зур ниндер бик гади бүлмә иде. Без ул бүлмәне чистартып, аның диварларын, түшәмнәрен, идәннәрен яңадан төзекләндереп, яңадан үз кулыбыз белән студияны төзегәч, шушы студияда инде рәхәтләнеп эшли башладык. Без бу студияны төзергә ярдәм иткән иде Илнар да, безнең дуслар, музыкантлар да, безнең дус студентлар да, хәзер инде алар инде зур кешеләр булып үсеп җиттеләр. Һәм тора бара шулай без үзебезнең студия тирәсендә талантлы музыкантларны, башкаручыларны җыя башладык. Һәм заманча татар музыкасын язарга, җитештерергә, уйнарга теләгән кешеләрне берләштереп, аларга ниндер этәргеч бирергә тырыштык. Димәк, төп үтәргеч, кабатлап әйтергә кирәк, заманча, сыйфатлы, хәзер инде бик тегә популярлашып китешне сүз, тәмле музыка. Әйе, без шуңа күрә Шуңа күрә максат итеп куйдыгыз, әйеме? Әйе, безнең исемнең нигезендә дә ям дигән тамыр ята, ул татар телендә. Чөнки төрле буын вәкилләре карый, аңлап бетермәскә мөмкиннәр мәгънәсен. Yummy Music. Исемне сайлаганда без беренче чиратта шушы тамырга игътибар иттек, чөнки инглиз телендә дә, татар телендә дә ям сүзе бер әйберне аңлата. Ягъни безнең музыкабызда, чыгышларыбызда, клипларыбызда тәмле булырга тиеш дип без үзебезне шулай дип атадык. Һәм менә без сезне таныштырырга да әйтеп киттек. Ильяс безнең Yummy Music лейблы җитәкчесе, Илнар Yummy Music Band җитәкчесе. Менә моның да аермасы нәрсәдә, чагылышта бар икән? Yummy Music Band ул музыкаль төркем, Yummy Music ул лейбл. Band төркемне аңлата. Лейбл дигәндә, димәк инде сез төрле иҗатчыларны үзегезгә җыясыз дигән аңлата. Әйе, безнеңчә иҗади берләшмә дип әйтергә була. Иҗади берләшмә, сезнеке инде тулы бер төркем. Әйе, безнең band дөресен әйткәндә иң беренче проектларның берсе, шул бер 11 ел элек, шуңа күрә без аны Yummy Music булгач, Yummy Music Band дип атадык та, шулай итеп китте инде ул. Аннан безнең бик зур перерыв булды, кадәр 7-8 ел без бер нәрсә эшләмәгән идек. Дөресен әйткәндә, бу проектны без менә буквально ярты ел элек кенә кире. Нәрсә сәбәпче булды шулай тынып торырга дип әйттекме инде? Белмим, яшь булганбыздыр, нәрсәләрдер белмибез, аңламыйбыз, ничектер музыка бизнес буенча, музыкаль яктан. Ну, шундый этап бара инде безнең тормышта. Аннан соң менә мин хәтерлим, әле менә сез шушы Yummy Music дигән исем керә башлаган елларда бик популярлашты альтернатив музыка. Татарда альтернатив музыка бармы, гомумән кирәкме ул дигән сүз, әйеме? Хәзер мин тыңлыйм, сезнең берникадәр ул альтернатив музыкадан читләште. Мин аны читләште дип әйтмәс идем, чөнки 10 ел элек альтернатив булып күренгән юнәлешләр хәзер инде безнең көндәлек тормышыбызга кирип бара. Ягъни музыкантлар алар башлыча ничек иҗат итә, шулай иҗат итүен дәвам итә, ләкин алар яздырган альбомнар, төшергән клиплар хәзер инде аларны радиодан да ишетеп була, телевизордан да карап була, интернетта да алар бик күп караулар җыялар. Шуңа күрә безнең менә 11 ел элек нигезгә салган идеябыз, ягъни татар телендә төрле жанрдагы музыканы популярлаштыру
идеясы хәзерге вакытта тормышка ашты дип әйтергә була, чөнки кайсы жанрны алсаң да, шушы жанрда без татар телле төркемне я башкаручыны таба алабыз һәм аның белән таныштыра алабыз. Әйе. Ул заманда, менә син әйткәнчә 11 ел элек аны аңлап та бетермәгәннәрдер, тәнкыйтьләүчеләр дә күп булгандыр. Хәзер вакытта әлбәттә инде бу саннар алмашынгандыр дип уйлыйм. Тәнкыйтьләүчеләр азрак, ә инде хуплаучылар күбрәктер. Безнең һаман да тәнкыйтьләүче кешеләр бар, ләкин алар күбрәк безнең белән беренче тапкыр танышкан кешеләр дип әйтергә була. Тора бара, алар да күнегеп тәнкыйтьтән хуплауга күчә ала, чөнки бу мондый төркемнәрне беренче карашка аңламаска мөмкин. Аларны аңлар өчен күп тапкыр тыңларга, аларның тере концертларына барып, үз күзең белән күрергә, үз колагың белән ишетергә кирәк. Чөнки менә телевизордан күргән әйбер ул чынбарлыкта күргән, ишеткән әйбердән аерылырга мөмкин. Хәзерге вакытта Yummy Music лейблына нинди артистлар керә? Безнең бер дистәләп чыгара торган проектларыбыз бар. Алар арасында соло артистлар да, мәсәлән, Илгиз Шейхразиев, Алия Нур, Айрат Хайруллин, менә соң һәм алардан кала әле тулы төркемнәр дә бар. Мәсәлән, Аммаш төркеме, Кайнар төркеме, Джун төркеме, Гауга төркеме. Ягъни һәр берсе үзенә ошаган стильне сайлап, үзенә ошаган форманы сайлап, иҗаты белән шөгыльләнә. Һәм без быел Yummy Music Band белән инде шушы җыелган безнең тәҗрибәне тагы да кичәйтеп, безнең солистларыбызны бенд белән кушарга булдык. Аннан соң әйтергә кирәк, бу инде безнең очрашуыбызның төп сәбәбе дә дип әйтергә кирәк, 23 март көне сезнең туган көнегез. Әйе. Һәм сез шул туган көн уңайнан сез зур концерт бирәчәксез. Менә аның турында да әйтеп китсәгез, тамашачыларыбызны чакырырга кирәк була инде бу очракта. 23 март көнне Милли китапханәдә, аны әйтергә ярмы? Әлбәттә. Милли китапханәдә Моң театр площадкасында безнең концерт булачак 11 ел лейблга. Безнең анда төп идея, без Yummy Music Band шул төп проект була инде, һәм без шунда бөтен калган артистларны, солистларны чакырабыз да, аларның җырларын үзебезнең стильгә, концепцияга ничектер китереп, шундый программа ясыйбыз инде. То есть уникаль программа, тере тавыш. Әйе. Ягъни концертта катнашкан шул ук Кайнар төркеменең, Гауга төркеменең солистлары, аннары Илгиз Шейхразиев, Саидулур, Усал кебек артистлар инде танылган җырларын бенд белән яңадан яңа калептә, яңа тавышта тәкъдим итәчәкләр. Һәм бу чыннан да уникаль кичә. Без аны Исемен дә бик кызык сайлап куйгансыз. Biz аны кәбестә өмәсе дип атадык, чөнки театраль мәйданчыкларда шундый традиция бар. Теге актерлар я иҗатташ дуслар җыелып капустник дигән әйберне үткәрәләр. Без инде музыкантлар белән җыелып, шуңа ошаган бер шундый концерт ясыйбыз һәм безнең гадәттәгечә инде бөтен нәрсә тере тавышта булачак. Сәхнәдә 9 музыкант, сана бетергесез солистлар. Искиткеч һәм инде барлык тамашачылардан без әлбәттә әлеге матур концертта көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.